Татарстан Республикасы президенті Рүстәм Миңнеханов эш сәфәре белән Үзбәкстанга барды. Көн тәртибе буенча төп чара буларак Татарстан-Үзбәкстан эшлекле форумы уздырылды. Чара башланыр алдыннан Үз Экспо Үзәк милли комплексында Татарстан сәнәгать предприятиеләре күргәзмәсе тәкъдим ителде. Форум ачылышында Рүстәм Миңнеханов Россия-Үзбәкстан мөнәсәбәтләре кысаларында эшнең мөһимлеген билгеләп үтте. Үзара хезмәттәшлек турында сөйләшү Үзбәкстан президенты Шәүкәт Мирзиев белән очрашуда дәвам итте. Хезмәттәшлек турында килешү 1993 елда ук төзелгән. Бу елларда республиканың эре предприятиеләре белән күп кенә уртак проектлар эшләнде. Үзбәкстан премьер-министры Абдулла Арипов белдерүенчә, Россия белән Үзбәкстан арасындагы мөнәсәбәтләр күтәрелеш кичерә. Сезнең җитәкчелектә Татарстан Россиянең иң уңышлы субъектларыннан берсе. Ышанам, бу визит безнең мөнәсәбәтләрне тагын да киңәйтергә юллар ача. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан вице-премьеры Сәрдар Умурзаков белән очрашты. Узган ел ике яклы товар әйләнеше 156 миллион доллардан артып киткән. Үзбәкстанның Татарстан белән хезмәттәшлеген киләчәктә дә ныгытырга теләвен билгеләп үтте.